Район культура сарайында Аккалфак татар хатын-кызлары оешмасының бүлеге ачылу хәбәре бик тиз таралды. Тантанага районыбызның барлык булдыклы ханымнары җыелды. Мәртәбәле кунаклар арасында республикабыз башлыгы Әнисе Рауия Хәмитова һәм Римма Фатхуллиналар да бар иде. Аккалфак татар хатын-кызлары оешмасы бөтен дөнья татар конгрессының бер юнәлеше. Ул 1990 елдан башлап эшли. Максаты җәмгыятьтә хатын-кызларның урынын билгеләү һәм яхшырту. Шуның аша милли кыйммәтләребезне саклап калу. Тантанада беренче сүз Аккалфакның Башкортстандагы рәисе Люция Вафинага бирелде. Явыз Иван вакытында безнең татар халкы бик куылган, бик интеккән, җиңүчеләргә безнең татар кызларын кияүгә биргәннәр, аларга 70 чакрым җиргә хәтле Казанга килергә ярамаган туганнарына елна бер генә тапкыр рөхсәт иткәннәр. Шулай булуга карамастан, алар үзләренең туганнарын табып, очрашып, üzмәгәннәр, гореф-гадәтне саклаганнар, тинле саклаганнар, тарихны беләбез. Мәркәзебез кунаклары буш кул белән килмәгән. Алар районыбызда татар милләтен, телен, гореф-гадәтләрен саклап калуда сиземле эш алып баручыларга бөтен дөнья татар конгрессы рәисенең рәхмәт хатын һәм истәлекле бүләкләрен җиткерделәр. Bütün Dünya Tatar Kongresi İçtimai Birleşmesi'nin Birliği reisi Erinler Cüneyt'dir. Milletimiz altındaki hizmetlerinizi iske alıp, Tatar halkının dilin, medeniyetinin üstüne urf-gadetlerini saklap kalıda başkargan zor işleriniz için bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komitesi sizge zor rahmetim bildirir. Hem gelecekte de olmuşlarga erişirsiniz diye bir şana. Аккалфак оешмасының Балташтагы бүлеге Башкортстан буенча 18-нче. Аның җитәкчесе Камилә Халикова. Бу очраклы түгел. Камилә ханым инде күп еллар Җидегән Чишмә фольклор ансамблен җитәкли. Районыбызда үткән төрле чаралар авторы. Мөнәҗәтчеләр клубы да аның хезмәт җимеше. Барлык чараларда да күбрәк хатын-кызлар катнаша. Шуңа да Камилә ханым аларның барлык проблемалары, уңышлары белән ишетеп түгел, якыннан таныш. Аккалфак оешмасының Балташта ачылуын районыбыз хатын-кызлары бик хуплап кабул иттеләр. Бу безнең районыбыз өчен бигрәк шатлыклы вакыйга. Чөнки безнең менә оешмалар күп. Әлхәмдүлилләh, барча хатын-кыз оешмалары безнең бер уй, бер фикер белән ислам динен күтәрү нияте белән. Мин үзем ислам дине укытучысы буларак, мәчетләрдә укытулар оештырам, укытулар алып барам. Ислам дине менә шушы милли культурабыз барчасы да ислам диненә нигезләнгән. Шуңа әлхәмдүлилләh шушы оешма безнең өчен бик кирәкле бүгенге көндә. Безнең актив хатын-кызларыбыз күп. Камилә Кашуловна үзе дә бик активистка менә уйлайдыр инде. Күптән сөйләп башлаган идек. Biz indi men үзем хатын-кызлар советы белән 15 ел җитәкчелек иттем районныкы белән. Шуңа менә хатын-кызларга ул нык файда булыр. Хатын-кызларыбыз җыелып, үзебезнең менә төрле проблемаларыбыз турында сөйләшергә, тәрбия менә хәзерге заманда бит инде тәрбия җитеп бетми. Хатын-кызларыбызны тәрбияләүдә дә бик кирәк. Оешма вәкилләре тәрбияви өлешкә дә зур игътибар бирергә планлаштыралар. Чөнки милләтебезнең киләчәге яхшы тәрбия алган зыялы балалардан тора. Яңа оешма, яңа планнар, зур өметләр. Район хакимияте башлыгының карары белән, Фернанд Назипович Аслановның карары белән безнең шушы яңа оешкан Аккалфак иҗтимагый хатын-кызлар оешмасына менә шушы бүләккә бирелде һәм бик озак хезмәт итәр дип ышанабыз. Шуңа аларны бәйрәм белән котлап үтәйек.
Безнең халкыбызның бик бай мирасы бар. Менә әле балалар күрсәтеп уздылар бер аның өлешен, ул да булса балаларга исем кушу, ул никах, туй һәм башка мәҗлесләр бик күп. Менә шушы юлаларны саклап калып, буыннан буынга шушаларны түкми чәчмәй, аларны үстереп тапшыру, хатын-кызлар арасында агарту эше алып бару. Менә без аз гына тарихка аз гына күз ташласак, нихәтле безнең татар халкы хатын-кызы булган тыйнак, ипле, бигрәк тә мөһим, иманлы. Менә шушы изге эшләрне тагын да ныклабрак, тоемлы итеп тарату өстендә шушы оешма эшләр дип без шанабыз, бергәләп, кулга-кул тотынышып. Гаиләдә балаларны үрнәк булырлык, элек-электән килгән гади гадәтләрне дәвам итүдә хатын-кызның роле бигрәк тә зур. Шуңа ышанып, менә район хатын-кыз советы һәм Ак Калфак оешма бергәләп, без уйлыйм инде хатын-кызның абруен арттыруда, гаилә мөнәсәбәтләрен, кыйммәтен саклауда дәвам итербез дип, бергәләп эшләрбез дип өметтә калам. Шушы залда без аларга матур итеп, тантаналы итеп, никах кәгазы таныклыгы бирербез, бала туу турында таныклыгы бирербез. Һәм инде шундый матур чараларны бергә оешып, матур итеп үтербез. Мин уйлыйм инде безнең районыбызның киләчәге бик матур булыр. Ак Калфак оешмасы ачылу районыбызның актив хатын-кызлары өчен зур бәйрәмгә үрелде. Алар тиздән очрашырга сүз куешып, өйләренә таралыштылар. Чөнки җырдагыча, бер очрашу үзе бер гомер. Лейсан Хәмитова, Вилнур Хәмитов, безнең ТВ.